Оргамак от спорты комплексы мүсімебіз ғырурлығы. Комплекста борлығы 2 дистеден ортық от тәрбиелене. Шуларының онысы конкур отлары, олтысы юртақлар, тоғын онысы боğalar юри тұрған отлар. От комплексында енді бүгін күнде қазір біз көбейдік. 25 от есеплене енді біз үстеме құрылмалар ясадық. Енді 10 отқа біздің башта бит енді 18 гына от иді. Қазір енді 25 от болды. Boğalar bu jon iyelerin oyuruşa uzite. Orgamak от спорты комплексында шүгүлләнүче boğalar белән фазайлабый доими ярышларда катнашып килә. Бүгін күнде 22 бала шүгүлләнә. Хәзер инде яңа набор бара инде. 8-10 яшьлек балалар җыябыз инде. Группалап дипломлаштырабыз инде. 2 тренер бар. Икесенә шул унар бала дип исәплим мин инде үзем. Инде аннан да артык булса, безнең атларыбыз да җитешми, тренерларыбыз да җитешелмәячәк инде. Аларны теге достойный итеп шөгыльләндерер өчен. Мөсимдә шәп килүче Оргамак комплексы хезмәткәрләре Резида Шафикова һәм Кирилл Петриченко укучыларны от спорты, от төрләре белән таныштырды. Boğalar әлеге чарада отта дөрес йөрү серләрен дә үзләштерде. Минем уйлавымча, әлбәттә, монда очрашулар boğalar өчен бик тә кирәк һәм бик тә кызыклы. Безнең үзебезнең мәктәптә Оргамак Отлар комплексында шөгыльләнүче boğalar бар. Аларның инде хәзер boğalar битендә күбесе квартираларда торалар. Берәүдә маллар тотмый, отлар тотмый дигәндә шуңа күрә аларга чынлап та менә үз күзләре белән күрү, якынрак танышу бик кызыклы дип саныйм. Периодически посещая данный комплекс, мы видим, как наши дети относятся к животным, особенно к лошадям. Они внимательны к ним, они интересуются. Некоторые ребята даже стараются участвовать в спортивных мероприятиях и достигают больших высот. Это очень здорово. Комплекс тренеры укучыларга видеоролик күрсәтте. Отны гомумән хайваннарны яраткан балаларның күңелләре матур, гамәлләре яхшы була дип белми әйтмиләрдер. Я очень люблю лошадей. Мы с детства с классом ходили на экскурсии в конный комплекс. Тот человек, который любит животных и в душе тоже добрый. Отнанның шәршәмбе һәм җомга көннәрендә отта йөрү түгәрәкләре үткәрелә. Теләге булган һәркем комплекска экскурсияга килеп, отлар һәм от спорты дөньясы белән якыннанрак таныша ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.